өчен районда нинди үзенчәлекләр белән истә калачак? Безнең бик күп нәтиҗәләр спортта инде. Менә шушы көннәрдә генә Казанда аны безне иттеләр инде, отмечать иттеләр. Министр безне зур дәрәҗәгә куеп ниләр бирде, шундый наградалар бирде дип әйтәм инде. Ул безнең спортсменнарның, спортчыларның, тренерларның бик зур дәрәҗәсе дип әйтәм инде. Ул дәрәҗәне инде безгә шушы тормышка ашырырга үземне тагын тапкыр әйтәм. Командабыз безнең көчле, руководство безне поддерживать итә, Марсис Зуфарович, Айдар Хәләфетдинович. Алар үзләре спортсменнар, алар үзләре шөгыльләнәләр, шуның өчен безне аңлыйлар, безгә эшләргә инде нык ярдәм итәләр. Шуның өчен безнең нәтиҗәләр дә бар. Спортивный объектлар бездә бик күп үсеп тора, ясалып кына тора. Без андый спортивный объектлар безнең районда яңадан бөтен республикада бик күп түгел. Без аның белән горурланабыз. Шунда безнең әйбәт кенә тренерлар эшли, барлык укып кайткан яшьләр дә, зурлар да. Аларга хәзер без ел башында инде менә бирәбез. Инде ничек дип әйтим, наставление. Чтобы әйбәт чыгыш ясасыннар, чыгышабыз, нинди ярдәм кирәк була икәнен. Шулай булгач, безнең инде максатлар инде һәрвакыт беренче урын алырга. Быел безнең яхшы гына чыгыш ясадык менә авыл яшьләрендә. Авыл яшьләре дип атала инде ул 2 елга бер була торган безнең шушындый ярышлар. Анда 1200 кеше катнаша. Безнең спортсменнар инде ничә еллар буе нәтиҗәле урын алып киләбез, икенче, өченче урыннар алып киләбез. Сәламәтлек дигән безнең ярышлар була инде елда, ул тагын тапкыр әйтәм, 15, 15 спорт төреннән чыгыла, 14. Һәрберсе ел буена безнең бара инде. Шушының нәтиҗәләре буенча без азак менә бер 7 еллар буенча, 7-8 еллар инде тоже икенче урыннарда, быел да икенче урын алдык. Аннан безнең менә бик горурланабыз, инвалидлар дип әйтсеннәр, инвалидлар дип шундый категория бар инде безнең. Без аларга тоже финансировать итәбез, ярдәм итәбез, машиналар бирәбез, һәм тренер яхшы гына эшли. Республикада без тоже озак елларда, бер 5 ел беренче урында, балалар арасында да, отдельно андый ярышлар оештырды, зурлар арасында да. Муниципальный срочно спартакиада безнең бөтен менә администрация шөгыльләнә торган бөтен кешеләр дә ниләр, начальник отделлар шөгыльләнәләр. Без инде теге елны Казанда гына выступать итеп икенче урын алдык, өченче урын алдык. Бөтен Азнакай районы спорт белән шөгыльләнә. Безнең инде әйткәнемчә плавательный бассейннар да бар. Менә җәй көне бит инде карасагыз, бөтен республикада эшләмәде бассейннар, без эшләттердек. Анда көнгә 3,5 мең кеше килде, бөтен Башкириядән, Татарстаннан халык ярата. Шушы андый бассейннар безнең бик сирәк, юк. Шуннан безнең лыжный база яхшы гына эшләп килә. Безнең менә спорт төрләренә кереп китсәк, инде менә шорт-трек кебек спорт төрләре республикада юк, потому что шорт-трек буенча безнең Татарстан командасын безнең спортчылар яклыйлар. Сочига да булдылар, кайда гына булмадылар. Аннан соң безнең ни Актүбәдә безнең стендовый стрельба бар. Яхшы гына чыгыш ясый, аның бит инде ни Кравченко Светлана универсиада катнашып икенче урын алды. Шулай ук безнең Менә лыжа буенча яхшы гына чыгыш ясады бүген Госманов Илүзә. Ул Олимпиадага барды яшьләр арасында Лозаннага. Анда инде кечкенә спортсмен Татарстаннан катнаша, без аның белән бик горурланабыз. Әйткәнемчә, менә шушы вакытларда инде безнең Абдуллина Алсу дигән кызыбыз Актүбәдән тоже яхшы гына менә кызлар шаккатмалы. Минем Россиянең сборында, сборный командасында катнаша, әле менә сайлап алу ярышларында катнашты, голлар кертте, мин үзем карап торам, 8 номер ул. Горурланып, менә шундый бәләкәй генә бер Азнакайда конно-спортивный школа яхшы гына эшләп килә, тоже күп җирләрдә почти юк. Ради спорт дип әйтәбез, инде кереп китсәк. Шуның өчен безнең балаларга мөмкинлекләр бик күп. Балаларыбыз яхшы гына чыгыш ясый. Тагын көрәшчеләребез безнең әйбәт кенә. Көрәшчеләр быел ун көрәшче безнең урын алды. Зурлар арасында балалар арасында күтәрелеп килә көрәш. Әле ике көрәшчене менә Татарстан командасы сборныйына алганнар иде. Нигъмәтҗанов Данил белән Минегалиев. Исеме кем соң әле карале. Илфат, Илфат, Илфат менә. Тоже алар безнең киләчәк батырлар. Әле менә үткән атнада гына, менә бу атнада гына без барып кайттык дигән көрәшкә. Гарипов Булат безнең өченче урын алды. Грек-римский борьба буенча безнең яхшы гына спортсменнар, мастер спортлар бар. Анда инде безнең тренерлар, мастер спортлар яхшы гына эшли. Менә шорт-трек буенча инде безнең өйдән бер кызыбыз мастер спорта булды. Горурланабыз, тагы кайтып, кайтып калам инде. Безнең шулай ук авылларда 11 хоккейный площадка эшләп килә. Алар инде менә, если менә яңа елдан соң башлана бит, ничек инде менә шулай нәтиҗәләр, ничек шулай урыннар шулай бирәләр дигән чынлап әйтәсем килә. Безнең менә Бүген чутлап чыккан идем, менә шул ниләрдә, беренче квартал нидә генә, 15 хәтле. Безнең 45 ярыш ясала. Ул 45 ярыш бер шәһәрдә дә ясалмый. Менә мин үзем белешкән идем, анда 2 ярыш, 3 ярыш. Нигә ул хәтле күп дигән чиратта әйтәсем килә инде. Безнең менә тагын тапалита 11 хоккейный не дворовый площадка кудыралар кышкы каникулда нидәләр инде. Шуның өчен алар инде менә авыллар отдельно катнашалар, анда Сарма, безнекеләр, монда үзебезнең авылда биш хоккейный площадка между собой уйныйлар инде. Ә минеке, шәһәрнеке Бөгелмәдән ике команда, ана безнеке катнаша монда, менә алты команда, алар менә шулай уйныйлар. Шулай ук безнең менә бу дворец спортка килгәндә хоккей, анда яхшы эш куелган. Быел инде безнең бер команда, если память не изменяет, 12 команда елга нидә фестиваль хоккейда өченче урын алды. Уже әзрәк кенә бер склад булып алды. Ну, склад була инде, зурлы әйбәт хоккейный команда чыгып китә, бәләкәйләрне үстергәләгәч, әзрәк кенә булып ала. Без аны контрольдә тотабыз. Республика ярышларына катнашып киләләр безнекеләр яхшы гына. Менә шулай иттереп, әкрен генә безнең эшләр бара дип әйтәсем килә. Тагын безнең бадминтон белән яшь милләт тренерлар кайтты. Алар яхшы гына эшлиләр әле, гел бер нәрсә дә юк хәзер безнең. Инде бадминтон буенча яхшы гына республикада отборга киттеләр. Настольный теннис яхшы гына эшләп килә. Гер турында әйтәсем дә килми инде безнең Җәмил Шакиров мастер спорта, международный мастер спорта, чемпион мира. Актүбәдә бик яхшы гына эш алып барыла. Әйткәнемчә инде менә объектлар ясала безнең. Объектлар буенча килгәндә волейбольный центр булырга мөмкин, документлар подписать җирен бир дигәндә оформлять итеп ул кырында бар. Шифа магазины кырында була. Аның кырында хәзер менә программа Татнефтьнең большой теннис дип әйтәбез инде, зур гына Чатыртау арена хәтле ике мәртәбә урынга калдырдык. Менә шул әзрәк җир белән акчалар үтеп китте, но программа чыгып калмады, ясарга тиеш. Безнең менә Река Черныйның гранты җиңде бит инде Азнакай, анда ничәдер миллион акча, конкретно әйтәлмим. Шуларда без тоже программа керттек, шуның менә стадион артында Река Черныйның теге ягына не биреләчәк инде. Теге ягыннан җир бирелде инде, анда безнең 1 километр не үтәчәк, 1 километр лыжроллерный трасса, анда уйладык инде стадионга стартовать итсәләр, шуннан беговой дорожка чыгып китәләр, капкалар ясый, ике не мост була, шуннан итеп кайталар. Анда бер центрга әйләнер дип өметләнеп торабыз инде. Менә шундый безнең ниләр, тек торган юк. Тагын да тренерлар бик күп укытабыз без повышение квалификации. Аннан соң, менә әйтеп торган ГТО буенча безнең 25 кеше укып кайтты. Укымыйча хәзер центр тестирование булырга тиеш, обязательно кеше укып кайтырга тиеш. Кагазлары үзенең инвентарьлары бар. Менә без инде быел да әле нәтиҗәләр ясап бетмәде. Без инде беренче урынны инде бирмәсәк, анда беренче урынны кешеләр бар инде. Икенче, өченче урын без алырбыз дип нитеп торабыз. Без шулай ук спорттан әзгерәк читкәрәк китсәк инде, безнең үзебезнең менә ни бар, урамнарыбыз бар безнең. Без аны Солтан Галиевның буйдан буйга эшлибез. Тагын бүтән эшләрне эшли, печән әзерләүдә, бөтен субботникларда, безнең үзебезнең участокларда менә беренче урын алды. Шататау арена кырында, менә бу ни, бассейн кырында гөл чәчкә Азнакайда менә горурланып беләм. Бөтен объектлар безнең яхшы. Аннан соң менә әле яңа гына булды тагын Яңа ел бәйрәменә конкурслар. Анда карап торса, Азнакай чыксагыз, горурланып бөтен тоже үзебезнең ниләре объектлар янында утлар яхшы итеп яна. Без әле ясатырдык менә горурланып торабыз тоже. Сокол дип зур итеп яздырып куйдык, әле булган юк, ялт итеп тора. Монда су бассейны язып куйдык тоже. Ул безнең читтән елмаеп спортсменнар чакырып тора. Бөтен җирдә безнең менә кич белән кешеләр заниматься итә алалар. Алар нидә бассейнда, пожалуйста, проблема юк. Нидә спортивный Лизовый дворецта, лыжный база бер көндә калган юк, анда тулы. Анда хәтта олимпиада оештырып, безнең лыжный трасса әйбәт, анда специалистлар яхшы эшлиләр, кайтып кермәслек. Менә шулай булгач, безнең мөмкинлекләр безнең күп. Ну, белеп торасыз, инде 10 мәртәбә быел спартакиада ясыйбыз, Алла бирсә, Урманайда. Анда 15 спорт төренә. Анда инде безнең отборочный сразу яңа елдан соң атнасын ясыйбыз. Анда бер атнада футбол, икенче атнада волейбол, аннан таяк тарту. Менә уйлап карасагыз, бер ярышта гына безнең нидә, например, футболдан 11-12 кеше катнаша, шушыны 27 тапкырласагыз, анда почти 300 кеше катнаша бер ярышта гына. Аннан икенче атнасында тоже. Волейболында шулай, таяк тартуында, көрәш, гири, күп анда спортлар. И шуның финал уеннары бөтен Азнакай районы җыелып, шушында нидә бер авылда, унынчы авылда быел шундый ярышлар ясала. Безнең бу нәтиҗәләр тагын тапкыр әйтәм, үзебезнең башлыгыбыз Марсель Зуфарович бик аңлый, ярдәм итә, безнең эшне күрә белә, Айдар Хәләфетдинович. Алар үзләре менә бер районда да андый әйберләр юк, менә администрация нигә беренче урында дип әйтәләр. Потому что шушы вид спортлар бүленеп биргән һәрбер заместительгә, һәрбер тренерга шушы уже безнең группалар создаваться ителгән и систематически атнага өч мәртәбә, дүрт мәртәбә шөгыльләнәләр. Плаваниедә, футболда, волейболда Марсель Зуфарович үзе дә менә әле каникулда гына хәзер чутлап китсәк, безнең икесе көнне була волейбол, менә предприятие арасында. Өче көнне була хоккей, яңа микрорайонда, тоже Марсель Зуфарович уйный, администрация командасы уйный анда, Лениногорскийдан чакыралар. И шулай ук дүрте көнне бездә футбол була, монда бөтен район, шәһәрнең командалары уйный. Бише көнне, бише көнне, алтысы көнне була стендовый стрельба Актүбәдә. Җидесе көнне була тагын бер женский волейбол. И җидесе көнне була стендовый стрельба. Менә шулай итеп кенә караганда беркемдә ял юк, халык белән эшлибез. Халыкны сәламәт булсыннар. Әле менә безнең велосипедный трассалар 3 километрдан артык бар. Бөтен өйдә Азнакайда йөри торган кешеләр. Безнең инде менә скандинавский ходьба белән кешеләр йөриләр. Стадионга чыгып карасагыз, анда кеше бик күп йөри. Халык үзен спортны ярата. Халык ярата. Азнакай халык күптән, электән инде нәтиҗәләр бар. Менә футболны әйтеп үтәсе килгән, футболны тотканмын икән. Алардан 150-дән артык спортсменнар заниматься итәләр. Аның тренерлары бик яхшы. Актүбәдә дә, Актүбәдә менә исең акылың китәр, әле беренче класста йөргән балалар, алар көнгә ике мәртәбә тренироваться җәй көне. Иртә сәгать 5тә, 6да чыгалар, бер шөгыльләнәләр, кич бер шөгыльләнәләр. И менә Чаллыларны барып үзләренә җиңеп кайталар менә. Ике возрастта безнең менә икенче, өченче урыннарны алдылар, бер возрастта беренче урын алдылар менә бу безнең Азнакай футболистлар, бик күп монда футбол тренерлары яхшы гына. Зурлар командасы катнашты безнең менә быел берәү катнашып булмады, теге елга нәтиҗә әйтә, быел без катнаша ярамады инде. Анда булды безнең икенче урында, Бөгелмә беренче урын алды, без вторая зона дип әйтәбез. Безнекеләр икенче урын алды. Бөтен халык карап тора, күңелле. Менә шулай хоккейный командасы ночная лигада тагын тапкыр теге быелның катнашып булмады, теге елны безнең нидә республикада икенче урын алды, зурлар командасы. Менә шулай итеп, матур гына итеп эшлибез. Барыбызга да киләсе яңа еллар белән, менә спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Үзем турында берничә әйтеп. Менә сезнең тормыш тулысы белән спорт белән. Мин күп сөйләдем, син туктат әле, нигә алсың? Мин теге барсы да бер информация алсын гына дип әйтәм. Сезнең тормыш тулысы белән спорт белән бәйләнә. Нәрсәдән башланды һәм кайчан үзегезнең сез спортчы? Без бәләкәй чагында менә Тымытык авылында туып үстем инде мин. Безнең бер класста гына дүрт параллельный класс бар иде. Без менә дүртенче класстан бирле шөгыльләнә башлаган идек. Хоккейга йөртә башладылар безне әлеге дә баягы шул футболга. Без хәзер сөйләсәң, аны сөйләп тә бетереп түгел. Класска класс хоккей уйныйбыз. Урамга урам хоккей уйныйбыз. Менә тугызынчы, унынчы класста булганда Тымытыкта менә Азнакай районында дүрт команда, ну, бер мәктәптә юк. Безнең бер параллель нидә класста, һәрбер класста менә бер команда бар хоккейда. Без үзебез алардан ясыйк формаларын, гел туры китереп, сырган чалбардан кисеп, шунда пластмасса, астына да куеп. И шушы команда белән уйнап, аны инде менә бер генә случай инде Азнакайда җиңеп, Лениногорскида форма ниләрне җиңеп, Казанда барып өченче урын алып кайткан. Менә шулардан Ну, спорт шуңардан әкрен-әкрен китте. Мин инде армиядә үзем, ну, если үземә килеп кергәндә армиядә шөгыльләндем. Мин спорт, мине бихатада үземнең вообще, ну, мин аны теге намеренно итеп, хәзер бит инде балалар аңлыйлар, теге тегендә барам, чемпион булам, ни булам. Без инде алай итеп заниматься итмәдек. Безнең штангада күтәрдек, анда штангада да безнең бер народный штанга бар иде. Аны 95 килограммга күтәрә идек инде аны, менә шуны сирәк кенә кеше күтәрә иде. Менә шулай итеп йөрдек, спорт белән нык шөгыльләндек. Мин армиядә эләктем, Афганистанда да булырга туры килде шунда, границада безнең 200 километр граница. Анда бик каты спорт кирәк булды, йөрергә, нитәргә анда. Аннан кайткач инде шушы көрәшергә туры килде. Мин инде бик күп еллар буе үзем көрәштем. Менә инде урыннар да алдым, республика масштабында да, инде российский ярышта ике тапкыр өченче урында калдым. Шуның өчен, ну, нәтиҗәләр күп инде, аны әйтеп тормыйм. Аннан соң инде Сабан туйларында көрәшергә туры килде. Туматакта бер ун кадәр мәртәбә батыр калырга туры килде инде, Актүбәдә биш мәртәбә. Ну, көрәш кенә түгел, бөтен спорт төрләрендә катнашырга туры килде, аның ниләре бар инде, документлары. Ну, Аннан соң үзем инде мин әкрен генә шул укып кайткач, спорт комитетка кереп, спорт комитетка мине чакырып алдылар. Соображайга башта, ул чагында бик бер генә кеше эшли иде. Менә шулай итеп бара-бара, быел инде менә үзе, Аллага шөкер, 37 ел шул спортны яраттым. Шушы спортка бөтен гомеремне биреп, вакыты карап, зарплатасына карамыйча, көне-төне эшләргә туры килде. Дуслар күп булды, мине всегда поддерживать иттеләр. Без көрәштә бик күп уңышлар иттек. Быел инде теге елны, өченче ел микән, теге елны китап чыгардылар инде аның турында. Анда бөтен показательләр безнең бар, көрәшләр. Үземнең малаем, минем менә малайларны мин бәләкәй чагыннан ук тренировать итә башладым. Аны нидә ул, беренче класстан ук уже футболдан. Иртән миңа чыгарып җибәрәм, карап торам, алар шунда футболда кап-кара булып керәләр. Менә шулай итеп киттеләр, киттеләр яратып. Аннан соң менә нидә менә көрәштә результатлар дигәннән менә кайсы урын ала алмый, нидә ала алмый. Урын алыр өчен иң беренче көне шөгыльләнергә кирәк. Менә мин бер мәсьәләгә туры китерәм. Мин инде күп еллар тренер булып эшләдем. Минем инде балалар Бөтен Татарстан чемпионнары 50-дән артык минем булды инде разный возрастларда. Менә тренировка ничек була ул? Например, менә малайлар шушы Тукайда 6 бала киләләр инде. Алар бөтенесе Татарстан чемпион булып беттеләр. Нигә бассейнга шушында киләбез. Мин боларны эштән соң 2 сәгать ярымга тренировать итәм. Андагы нагрузка, нагрузка бирмәсәң, инде көн дә. Шуннан чыкканда футболкаларын сыгап чыга дисәм күбрәк тә булыр, но нак нитәләр инде. Шушылардан, шул тренировкадан кайтканнан соң кайталар иде, тагын менә шул минем кайда тора, бүленә поворотаннан, заправкадан, тагын көн дә шушы өч круг әйләнеп кайталар иде. Менә шуны мин кешеләргә сөйләсәм, алар аны бөтен районда шаккаталар иде. Алар миннән сорыйлар, ничек син әзерлисең дип. Мин менә чыгам, аннан соң әзерләгән вакыт ясап, веслар кудыртып инде. И безнең менә көрәшчеләр Татарстанда мин беренче тапкыр, беренче тапкыр беренче урын командный, икенче урыннар, өченче урыннар, мастер спортлар күп булды минем, Гараев Руслан, үземнең малай минем. Вообще нигә күп җирләргә йөрде, малайлар инде тоже, берсе нигә Карачи Черкесиядә, анда Владикавказда, Мәскәүдә, Рязаньларда, но җиңде нидә, Россиядә икедә калды, бездә дә калды нидә, всероссийский ярышларда, Татарстан чемпионаты, менә балалар Аллага шөкер. Ул инде урын гына алу түгел, алар бит без инде үтәбез аларны, бөтен балаларны, аны гына, бүтән балаларны да шулай булдылар. До сих пор да карасаң, разный балалар белән чыгып киткәннәр, берсе белән, например, Данир җырчы, минем үзем малай, нидә Казанда юридический центр ачты, эчмиләр, берсе тапмыйлар. Менә бу бер егетем минем Шәрәфиев, ул ни, УГОП начальнигы. Чутлап китсәң, Бурханов Гөлүс, генеральный директор строительной компании. Чутлап китсәң, воспитанники хәзер дә бик ни, бер, ну, простой эшләр эшләгән кешеләр дә бар. Бер вакытта да нәрсә мактанып, нитеп йөргәннәр, бер дигән семья, высшее образование алганнар. И бөтен халык өчен алар авторитет. Мин шуңа горурланам. Хәзер тагын бәләкәйрәк көрәшләр үсә. Инде мин көрәшне генә яратмыйм, мин бөтен спортларны яратам. Барсын да менә бөтен бармак сына минем балалар сына, бөтенесен дә аларны да нитәбез, бер төрле карыйбыз. Спорт белән аерырга ярамый. Берсе әйтә, менә шахматны, например, кереп мин әйтәм, ул искусство, бөтен вид спортлар алар ерунда, икенчеләр кереп син көрәшеп кара диләр, өченчеләр син гол кертеп кара диләр. Алар барысы да бик яхшы. Бу минем тагын бер генә әйбер әйтәсем килә, менә спорт спорт инде, аның үз вакыты була. Но бөтен халыкка, дип әйтәм мин, физкультура белән шөгыльләнергә кирәк. Менә мин үзем алай мактанып сөйләмим, күп ниләрне мин кич белән кайтам, бер сәгатьләп йөреп кайтам өй белән. Эт белән дә чыгам, болай да кайтам. И өйдә приседание, отжимание, менә шулай әйберләр булса, әкрен генә. И кеше тәк торырга тиеш түгел. Тәк торса чирли башлый, артык вес булырга тиеш түгел, үзе карарга тиеш, питание дөрес булырга тиеш. Аңа зур акыл кирәк түгел. Шуның өчен халык менә шулай итеп кенә аңласа, аннан соң менә кайсы кеше инде чирләгәч, врачлар кушалар, анда әзер соңрак була, конечно, аны кире сәламәтлекне, сәламәтлекне поддерживать торырга кирәк. Кем инде булдыра ала спортта урын алырга кирәк, кем булдыра алмый инде. Значит, булдыра алмый дип әйтмим, кемдер спорт ташлап килә, или вообще. Ә спортны башларга бер вакытта да соң түгел. Шуның өчен зур яшьтә дә килде менә өч тапкыр отжиматься итәсең, ул тоже әйбәт. Бер тапкыр ясасаң да әйбәт. Анда китә 15 мәртәбә, 20 мәртәбә. Менә мин не скрою, мин 300 мәртәбә приседание ясыйм. Аны бер караганда кеше алдый дип уйлыйм. Менә кичә өченче көндә нидә башта 50 ясыйсың, аннан соң әйтеп торасың, ясый алам икән, тагын 100 ясыйсың, аннан 150 ясыйсың, аннан үзеңә приятно. Аннан сикерә башлыйсың, йөрә башлыйсың. Менә шушы. Менә ике спортчы егет үстергән әти кеше буларак, әти-әниләргә нинди теләкләрегез бар? Менә әйттегез бит инде, кайсы спортка бирергә дә инде бер вакыт ни икән, ишеткән идем монда. Менә менә миңа күп кеше килә инде, менә минем малай шустрый ди, кая барган икән ди. Кайсы кеше ияртеп алып килә инде, шунда буласың син дип. Телевизордан карыйлар да, кем гол күп күбрәк кертә, шулардан ясап, контракт ясыйм дип йөртәләр инде. Аның баласының теләге юк, но мин һәрвакыт болай дим инде. Мин әйтәм, безнең спорт төрләре бөтенесе дә матур, бөтенесе дә яхшы. Бу һәрбер кешенең үзенең теләге була, һәрбер кешенең үзенең булдыра торган ни способности була. Менә җырчының да бит хәзер җырчыны хәзер биюгә күпме эшләсәң дә, ул арада биюче чыкмаска может. Но рано или поздно талант пробьет. Ул үзенең вид нин таба. Шуның өчен чем иртәрәк шул вид спортын табасыз, тем лучше. Мин шуның өчен әйтәм. Алыгыз балагызны дим, менә безнең бөтен тренировкаларга кереп карап торырга рөхсәт ителә. Бер көн алып килегез, плавание гына карап утырсын. Икенче көнне булдырылса, хоккей кайсын ярата инде? Хоккейга телевизордан күрә бит инде. Өченче көнне бокска, дүртенче көнне көрәшкә. Аннан соң ул бала үзе приблизительно моның ни була, инстинкты була, нитә була, бар була, кайда булдыра ала. Шуңа инде менә шулай итергәч, ул вид спортка йөреп карый. Ну, менә мин көрәшне генә әйтәсем килә. Кеше белән әйтәләр бит инде. Көрәшкә килә дә, алар белән җен сындыра, авыр вид спорты. Ник кирәк ул туда суда ди. Менә әйтәсе килә, мин балалар әйтер идем инде, спортлар төсенә әйтәм, әйтәм бит инде. Әйбәт дип әйтәм инде. Ну, сравнительно барыбер балаларны единоборствога бирсәң әйбәтрәк. Потому что любой чак шуларда гомерең итәргә может, зависит итәргә может. Менә, например, армиягә бардың, син синең белән, ну, армиядә да дип әйтмим мин, армия, ну, анда да үзеңне нитәргә кирәк, сакларга кирәк дип әйтәм сезгә. Ул белән, например, гел шөгыльләнми торган кеше белән шөгыльләнеп единоборство, ана бокс, дзюдо, белмим, грек-римский, татарча көрәш дип әйтәм. Ул мондый кешене, любой кешене үзен защищать, ике-өч кешегә карый торалар. Может, аны бер җирдә шундый хәл килеп чыгарга, может, шуның өчен И үзеннән зависит индивидуальный вид спортларга әйтәсе килә. Потому что менә команда уеннарда алар гол кертсә матур, но бер-ике кеше уйный алмаса, тәгәрмәс нәтиҗә шуңа билгеле була. Теге кеше тырышып җиңәргә дип йөри, но бер-ике кеше сүлпән итеп нитсә, ну, результат булмый. Ә болай үзеннән тора результат. Син шөгыльләнәсең икән, булдырасың икән, да, синнән ни чыга. Ну, Ну, тагы тапырда спортның бөтен ниләре дә шушылай. Балаларны йөртергә кирәк, үзең персонально. Беренче бер өч елда балаларга ияреп килергә кирәк. Менә мин әйтәм, балаларны бит инде алар алып барырга кирәк, алып кайтырга кирәк. Психологически балалар неустойчивый, менә бәләкәй чагында алып киләләр дә, балалар кертеп җибәрелә, үзе кайтып китә. Ул балаларга бер начар гына сүз әйтәсең икән, төртеп җибәрә икән, ул бала уже яңадан анда киләсе килми. Менә, например, элементарно бер генә шушындый пример. Бокска киләсең баланы беренче класстагы. Ә тренер инде неопытный, әйдә шуның белән сугышып кара әле ди инде. Не бокслашып кара әле, теге опытный бер-ике ел бергә. Хәзер бокслаша чыга ул один на один. Әйткәнемчә, ул бит инде заниматься кеше. Ике тапкыр суга башына. Аннан соң ул кайтып китә инде. Икенче көнне тагын килә әтисе, әйдә, әйдә, боксер чыгарам синнән. Тагын башына суга. Өченче ул гомер буе шушы спортзалны әйләнеп үтәчәк. Потому что психологически неустойчивый. Менә син Ә теш врачына барып балаларның тешен алдырасың бер тапкыр, әйеме? Ул гомер буе исендә калдыра. Шуның кебек синең башыңа бәрсәләр, син анда яңадан кермисең. И бүтән вид спортларда да. Шуның өчен тренердан күп әйбер зависит итә. Менә башлаганда без балаларны төзеп бастыра, дуслаштырабыз башта, тренер белән спорт заллар белән таныштырабыз. Ул вид спортының тәртипләрен өйрәтәбез, кемнәр анда чемпион булган, аны әкрен йөртәбез, нитми, кем ара утыртабыз, тагын йөртәбез, үзенең возраст белән заниматься итәбез. Күп анда бернинди дә анда кешедә көрәшми бер өч ел буена, ике ел буена. Менә анда чучеллар бар, шулар ыргата. Без аны шул шаян уйнар уйнатабыз. Например, баскетболны нидә на коленях дип әйтәм, ике башка куябыз аны. Ворота. Шулардан нидә генә, шу тездә генә шуышып биреп гол кертәләр, акыра-акыра андагы эмоция. Менә шулай булгач, менә шулай әйтә-әйтә әкрен генә аны кувырка өйрәтәсең. Егылганда бит теге неправильно төшсә, кулыңны нигә сындырасың? Егылырга өйрәтәбез. Менә шулай әйтә-әйтә, аннан соң әкрен-әкрен үзенең белән шунда равный кеше ниләр белән көрәштерә башлыйбыз. Шуларда анасын беренче ниләре, нәтиҗәләре була икән, ул аны уже белә башлый, что в дальнейшем җиңәчәк. Аннан соң аны төннәр буе уйлап ятачак. Шунда ни дип, шул клюшка алып кайт әле, әти, ни алып кайт әле, булдыра башлагач. Ә булдырып заставить итсәң, ул баладан рано или поздно ташлый. И синең бөтен эшләгән, куйган вложение ул балага, теләкләрең китә. И ике көн саен бер спортка да йөртергә ярамый. Бер берсенә булдыра алмас, ну ладно, бер алыштырырга була, но минем андый ниләр дә күргәнем бар. Матур, таза ниләр дә, мускуллары да матур гына сораса, Рафис абый, эх, шунда йөрис калган икән. Бу ниләр, мышцалар бөтенесе әзрәк кенә булдыра ул. Но в основном бер вид спорты гына булдырырга нык шөгыльләнергә кирәк. Мин шулай әйтәм. Бер вид спортка бер, бөтен спортларда әйбәт. Тенниска бирәсең икән, ул 13 класста уже 2-3 башка бөтенесен дә җиңәргә тиеш. Көрәшкә бирәсең икән, например, көрәшче генә килеп футболны җиңә икән, нидән, 13 класста, ул инде позор, мин вообще тренировать итмим аның андый кешене. Өйрәтеп тренерга позор, ул спортсменга түгел. Или, например, футбольный ярышлар була икән, хәзер шушы әлеге дә баягы хоккеистлар, я не знаю, футболистларны җиңсә, ул тоже матур түгел. Значит, тренер әйбәт эшләмәгән була. Шуның өчен менә шулай план була, матур итеп эшләргә. Менә балага уңышка ирешү өчен сәләт кирәкме, әллә тырышлык җитәме? Юк, менә минем үземнең нидә, мин бит инде дүрт поколение көрәшләр тренировать иттем. Разыйлар килә. Менә киләсең, карап торасың. Без иң беренче әйтәм, менә ничек отбирать икәнен. Кешеләр бит инде күбесе белми. Менә, например, 30 кеше тезелеп тора. Беренче класс балалары. Менә хәзер, ну, 30-40 булсын, безгә аларга килә 10 дим, болай гына инде, условно гына әйтәм инде. Менә ничек итеп алырга ул балаларны? Кайсына чыга, кайсына чыкмый. Без инде бер карада күреп булмый инде, кемнең гына биегрәк, кемнең дә теге мускул зур актив ителмәгән. Менә элементарный бер пример китерәм. Спортзал. Спортзалда тезелеп утыртасың балаларны, берсен уртага чыгарасың, дүрт почмагына дүрт ботинка куясың, уртасына бер кеда куясың. Шушы кеданы йөреп бара, уртадан бер почмакка алып китә, аннан соң китереп куя икенче почмакка. Менә вакытта куясың икән. Бер баланыкы аның 5 минут була, бер баланыкы 3 минут була. Менә уже считай, ни, ул бала нирәк, җитезрәк. Җитез реакция спортта зур роль играет. Или, например, приседание ясатасың, менә приседание, болай гына условно гына әйтәм. Кем өчне ясый, кем бишне ясый. Ну, более физический форманы нитеп була инде. Нитеп нәтиҗә ясап була инде, шул әйтәм. Менә шулай итеп балаларны нитәсең, отбирать итәсең. Ну, карыйсың, бер способный балалар, способныйлар шулардан шундый факторлардан беләсең, способныйны. Ул, например, тагын заниматься башлый, со временем аның не, ничек дип әйтик, успех, бәләкәйрәк кенә успех була, ул инде шатлана да, ташлый башлый, йөрәя башлый, андыйлар да күп булды. Ну, минем әйтәсем килә, менә где-то мастер спортка хәтле, ну, бар инде район җиңенә хәтле, анда уже любой кеше шөгыльләнсә булдыра ала, любой вид спортта шөгыльләнергә кирәк. Ә менә мастер спорта өстәнсә, уже природный талант кирәк. Природный талант булмаса, менә бит безнең җырчылар да, ниләр дә шулай була бит. Бөтен кеше җырлый, ниләр әйтмешли. Определенный успехка җитә, ә дальше барырга, аңа уже талант кирәк. Ул талант булмаса, кешегә, ну, трудолюбие тоже бик зур әйбер икән. Менә кайсы бер көрәшчеләр мин беләм, спортсменнар да беләм. Вроде бы әкрен-әкрен әкрен бара, но үзенең нидән тегеләрдән узып китә. Потому что трудолюбие спортта бит ана систематически кирәк, систематически, постоянно, регулярно и вообще ташларга кирәк түгел. Кайсы кеше спорт белән заниматься итә, ул әзрәк кенә бер ай шөгыльләнә дә, аннан ташлый, тагын нитә башлый, ташлый да, и все, яңадан эшлә киңәс килә башлый. Но спортта да, бөтен әйберләрдә дә туктаса, уже син артта каласың күпкә. Ул аны менә перенагрузка дип атала бит инде спортта, например. Хәзер синең килдең, менә, например, хәзер ярышка әзерләнәсең. Аның бит тоже аның сөйләп тормыйм, үзенең методикалары бар инде. Кайсы айда күпме нагрузка бирергә кирәк. Шуның өчен хәзер инде кайсы кеше уйлый инде, мин күбрәк отжиматься ясасам, турникта эшләсәм, көне-төне мин боларны узам дип инде. Или, например, перетренировка. Перетренировка дип атала ул менә нәрсәгә? Организмның үзенең показательләре бар, аның бөтен физиологический карыйлар. Если показательләре синең шуңардан арттыра алмыйсың икән, синең анда арттырудан арттырасың икән, синең уже организм выдерживать итми, выдерживать итми дә, обратная реакция килә. Синең эчеңә авырта башлый, кыса башлыйсың, чирли башлыйсың. И шушы мине периодны син ярыш алдыннан нитәсең икән, ну, шушыңа барып җитәсең икән, перетренировка дип атала. Син аны яңадан нитәр өчен нульдән башларга кирәк. Яңадан ул нәтиҗәгә. Менә, например, бер генә пример китерәм тагын. Менә, например, көрәшчеләр, 280 килограммда көрәшче, әйме? Хәзер алар кайсы җиңгәнен ниткән, алар алдан ук даже белеп була. Ничек итеп белеп була? Например, болай гына, просто показательләр белән. Һәр штанга залына керәсең. 280 килограмм берсенә перекидка ясыйсың, штанга аркасына куеп. Берәү ясый 100 килограмм, ә икенче ясый 180 килограмм. Турникта бер тартыла, например, 40 мәртәбә, берәү 3 мәртәбә или 5 мәртәбә тартыла. 280 килограмм. Менә аны чыгарып та торасы юк, значит. Уже сез дә аңлыйсыз, шулай бит инде. 180 килограмм штанга белән утырган кеше, нидә, ул аякны для того, чтобы шуны тренировать итәр өчен аякны, шушындый показатель 80 килограммда, например, 160 приседать итәр өчен. Аңа минимум 3 ел заниматься көне-төне спортзалда. Потому что ул пока әйттем бит инде, приседаниеләр буенча, просто 50 ни. Ул постепенно, равномерно бара. Если аягың синең көчле булмаса, син кешене күтәреп ала алмыйсың. Аны кысарга кирәк, төскә күтәреп алырга кирәк. Ул бит менә 80 килограмм сопротивляться итә. Аны 100-110 килограммга барып баса. Син аны җирдән аерып алыр өчен, шуны кысып. Ә кысар өчен нәрсә? Кулны кысар өчен, аны кысып китәр өчен, ул сопротивляться итә. Турникта тартылырга кирәк көнне-төнне. Аның үзенең метод ниләре бар. Шушы показательләр булмаса, гипс кирәк. Анда инде тактический подготовка кирәк, кем белән ничек көрәшергә кирәк, психологический подготовка кирәк. Һәм чыгып теге тазарак кына алдында күрәсең дә син, о, бу мине җиңә, җиңелә икән дисәң, ул уже куркырга кирәк түгел. Һәрбер кеше подготовка. Мышцага бер нәрсә карамый. Менә мин үзем үзем опыттан да әйтәм. Кайсы кеше карый, менә телевизорга карыйсың, мондай здоровый, здоровый ниләр чыга, әйләндереп бәрелә дә, все проиграет. Ну, күп әйбердән тора инде шул нидә, показательләр, конечно. Шуның өчен минем әйтәсе килә бу сезнең соравыгызга. Иң беренче труд, ну, талант булган кешедә инде анда вышерак китә инде. Если теләге булса, ну, упорство кирәк инде, упорство. Спортта нык ни кирәк инде. Бары булдырам дигән әйбер кирәк, шушы нәтиҗәгә азагына барып җитәргә кирәк, шушындай цель белән генә була. Менә, например, тагын бер генә әйбер әйтәм. Балаларны спортзалга алып киләләр бит инде, например. Һәрбер кешенең үзенең цель була бит инде, менә баласының. Берәү әйтә инде, мин алардан ди, уйлый инде, олимпия чемпионы ясыйм ди. Или, например, хоккейдан алсак та, хәзер без Ак Барста уйнатам мин аны, договор ясыйм, балага акча түлә, киләчәге була дип. Берсе. Икенчесе, алып килә инде, спорт бер вакытта мешать итми дип, әзрәк кеше булсын өчен. Өченче дуслар дип алып килә. Дүртенчесе шул берәр мондагы ярышка җиңеп, Азнакайдан анда или район масштабында алам дип. Менә һәрбер кешенең үзенең задачасы була. Ә берсе алып килә для общего развития. Аның задачасы спортта урын алу түгел, аның берәр ученый булырга, я ни булырга, ул бит бер кешегә дә мешать итми. Спорт, ну, спорт аша үтсә. Спорт аша үтү тагын бер бер әйбәт әйберләр бар. Менә карасагыз, безнең безнең җитәкчеләр Менә безнең президент, Россия президенты, югары кешеләрне әйтәм, бүтәннәр. Менә бер главада, если карасагыз, руководительләр, бөтенесе спорттан чыккан кешеләр. Спорттан чыккан кешеләр нигә теге элекләр генә әйтәләр, теге сильный с ума не надо, спортсмен дурак дип әйтәләр. Ну хәзер әйтәләр наоборот, потому что ниләр, ниләр нәтиҗә, ну, җитәкчеләр дип әйтәсем килә, алар спорт аша чыга, потому что умеют достигать целей поставленные, алар организованность була, бәләкәй чагыннан, потому что менә сез ярышка барасың, бәләкәй баланы, өйдәге бала, әни итеген кияргә куя, әйдә балам, ашат дип, киендерә, анда барасың менә ярышка, 20 бала, гостиницага керәсең, ул үзе чишенә, аягын да куя, сикереп торып киенә дә, юына да, и уже уважать та старшийларны, кемнәр кечерәк кешеләр безгә күренеп тора, аларны уже аңлый башлый нәрсә икәнен, бәләкәй балаларны обижать итмәскә, самостоятельностька өйрәнә. И уже кешеләр арасында общение икенче була, дөнья күрә. Менә шулай булгач, и аларны менә, например, тоже спортның нәрсәсе тагын бер әйбер. Мин күп тә сөйлим бугай. Хәзер, например, менә телевизордан, менә, например, любой кешенең баласы урын ала, әйме, урын ала. Ул бит, например, бер класста укый икән. Ул класста хәзер урын ала икән, аны телевизордан күрсәтәләр, менә нидән, радиодан күрсәтәләр. Аны уже гордиться итә. Кемнеке ул? Менә сөйләп, мин үтә әзрәкә сөйләп киттем. Шул мәктәпнең баласы ул. Аны директор әйтә, ага, минем бала ди. Аның кырындагы родители, әниләре, күршеләре карый, роднялары, ниләре, класс руководительләре карый. Менә шулай булгач, ул бала карап, икенче балалар да шөгыльләнә башлый. Шулай бит, бөтен класслары килә башлый. Шулай булгач, безнең менә әкрен әйткән әйберләр, физкультура спорт белән заниматься, сәламәт булу самое главное. Анда кайда җиңү түгел, сәламәт тәндә сәламәт нәрсәләр, рух була, була диләр бит. Шуның өчен безнең бөтен конечный цель шушы, бөтен халык заниматься итсен, симергәч, ниткәч, югары ашау әйбәт, движение юк, халыкны сәламәт булдыру безнең бөтен основной, безнең менә шундый задача. Рәис Фатыйхович, үзегезнең спорттан тыш тагын нинди дә булса шөгыльләрегез бармы? Минем спорттан тыш шөгыльләр, мин бик яратам чәчкә үстерергә. Минем өйдә бер алдамасам бер 150-200 чәчкә бар. Мин бөтәсен дә белмәсәм, бөтәсен исемнәрен беләм. Мин бик яратам чәчкәләр. Минем ихатада урамда чәчкәләр үстерәм. Мин хайваннар бик яратам. Мин, минем алты эт бар өйдә. Аны инде кешеләр әйтәсен, җүләр беләләр дип. Мин аны урамнан жәлләп алып кердем. Шушы ниттем, аның алтысы инде чирләп үлеп киттеләр, икесе әле минем янда. Шуның өчен хайваннар бик яратам. Мин тагы нәрсә яратам микән мин? Мин эшми, эчәргә, нитәргә яратмыйм инде. Бүтәнчә менә ни җирне яратам мин тоже. Безнең бакчалар бик күп, алмалар күп. Ана минем әле 15 төп алма бар. Шулар белән мәш килеп, балаларны бик яратам мин. Менә балалар тәкъдим итә спортны. Үлеп яратам, шулай, шулай туган шул. Менә идарә җитәкчесе буларак, эх, шушыны эшләп булмады инде дигән ниндидер Бар, андый әйберләр бар. Андый әйберләр бар. Менә мин уйлай белмим, гомер буе бөтен әйберне дә, честно әйткәндә, итеп булды, җиңеп булды. Җиңү бит инде ул аны әйтеп тора, менә кем спорт белән шөгыльләнә, аны җиңүнең рәхәтлеге шундый. Менә, например, Сабантуй батырына чыгып, уртага чыгып басасың, сиңа меңләгән кеше карап тора, шуны горурланып күрсәң, гел шундый ни инде, вообще неописуемый. Сиңа тәкә куялар, сиңа как будто дөньяда берәү генә. Менә шуны аның ниләр бар. Ну, тагын тапкыр әйтәм, күп әйберләр җиңәргә туры килде, но минем бер ни бар инде, аны әле, может, әле җиңеп тә алыр. Менә татарча көрәш буенча зурлар арасында, мин балалар арасында күп тапкыр җиңдем, балалар командасы көне-төне шөгыльләндем. Но зурлар арасында шул балалар чыгып, отдельный результатлар бар инде безнең. Менә, ну, борьба на поясактан, ну, иптә булды инде. Анда икенче урыннарны, өченче урыннар республика күп алды инде, зурлар арасында да. Ну, менә татарча көрәш белән анда бик шөгыль нык, анда менә призер команда чыгып булмады. Аның причинасы да бар инде, нәрсәгә икәнен. Без бит бераз кайда, мин инде оправдаться да итмим инде, хәзер бит сатып алып китте менә футболда, хоккейда арасында. Менә, например, безнең Азнакайда без Марсузов Фаришта әйтә инде, үзебез дә күптән, без только үзебезнең көрәшчеләр белән көрәшәбез. Ну, менә ул равносильно тому, что менә Рубин командасы или Ак Барс командасы Татарстан хоккеистлары белән генә Россияне җиңәр белән бит инде, шуның кебек. Ну, менә Баулы бу атна, бу атнада гына Баулыда сораган мине, анда кешеләр бар минем. 8 кеше нидән алдык диләр, Казаннан, читтән алдылар. Әлмәтләрнең полный командалары, алар инде эшләмиләр, көне-төне шушы спорт ике тапкыр көнгә тренироваться итәләр, аларга акча түлиләр. Менә бюджет буенча аларда, ну, мин үзем әйткән, бер биш мәртәбә безнең әзерәк спорт комитетларына аларның 5 миллион менә ни. Безнең инде, ну, әйтәм инде, миллион триста булса, бөтен спортка безнең, мин әйтмим, Марсель Фарҗибович анда акча бирә. Әлмәттә шушы көрәшкә генә 5 миллион акча бирелә. Алар инде крупный зарплата алып торалар, алар Турциядә заниматься, монда да кем Татарстан җиңә, үзләренә үзләрендә нәтиҗәләр бар, конечно. Шулар алалар. Күп командалар хәзер үзләре шунда садикта үстергән балалар, менә минем балалар күп көрәштә, күп нидә Казанда да урыннар алдылар. Алар садиктан алган ниләр, Азнакай көрәшчеләре монда үсеп, чыгып, шунда көрәшәләр. Ну, нәтиҗәләр алтынчы урынга барып җиткән булды. Ну, менә шул беренче урыннарны алырга насыйп булмады. Менә шушыны. Ә калганнары инде балдырга балдырга барсын. Рәхмәт.